Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез, мин бүген сезне Казан шәһәрендәге иң заманча белем һәм тәрбия бирүче Бала Сити полилингваль балалар бакчасыннан, шулай ук менә янәшәдә генә шушы ук Бала Ситига караган халыкара мультилингваль мәктәптән сәламлыйм. Гомумән биредә балалар белем ала, тәрбия ала, алар берничә телне үзләштерә бер юлы һәм шунысы игътибарга лаек, чит телләргә генә түгел, биредә үзебезнең туган телебезгә, татар телебезне өйрәнүгә дә зур игътибар бирелә. Шуңа күрә дә Бала Ситиның тәҗрибәсе белән уртаклашу өчен 3нче Бөтендөнья татар хатын-кызлары съезды делегатларын бирегә алып килделәр. Мин дә сезгә әлеге видео язма аша Бала Ситидагы тәҗрибәне күрсәтергә телим. Балалар белән маймылны банан белән сылыйбыз. Карагыз әле алар ничек оста иттереп эшлиләр. Әйдәгез әле балалар, маймылны сылыйбыз. Кыз-кызга иттерибез. Авызына каптырабыз. Мә, маймыл аша. 6 7 8 9 10 Төсләрне өйрәнәбез балалар белән. Күпчелек инде төрле кымнар белән, ташлар белән эшлибез. Менә әле яңа гына без кишәләр утырткан идек, балалар белән кишәләр җыйган идек. Безнең анда кымнар бар. Кымнар бит инде алар шундый йомшак. Кай вакытта ул җылы да була, температурасын үзгәртәме, кай вакытта ул шундый салкын да була. Балалар бик яраталар кым белән уйнарга. Хәзер бит инде язгы эшләр вакыты име, чәчүләр, ул инде балаларны хезмәткә дә өйрәтү кичкенәдән шулай бит. Наша иттереп юллар сызабыз заган. Башта саныйбыз ничә юл сызганны инде 1, 2, 3 юл. Һәм инде кишеләрне шайтып тыгып куябыз. Саный. Анан соң инде су сибәбез. Әзрәк уйнап алабыз дагы, безне инде кишеләр үскән була. Без инде аны шул кыстыргыч белән алып, куянны сылыйбыз. Балаларга бик ошый. Безнең балалар бакчасында балалар берничә тел өйрәнәләр. Һәм инде татар телен алар чит тел буларак өйрәнәләр. Татар телен балалар үз итәләр. Чөнки инде без үзебезнең эшебездә балалар белән төрле эш алымнары кулланып эшлибез. Иммерсив театр эшчәнлеге бик яраталар. Эксперименталь эшчәнлекне бик кызыксынып үтиләр. Төрле истәл уеннары уйныйбыз, театраль эшчәнлекне бик яраталар. Шулай ук инде менә корреспондент булыргалар бик яраталар, телефоннан бер-берсе белән сөйләшергә. Шулай итеп без балаларның сөйләм телләрен үстерәбез, аларны төрлечә кызыксындырабыз, төрле чаралар уздырабыз, әйтик, төрле бәйрәмнәр, милли бәйрәмнәр. Шулай ук инде үзебезнең музейга дагын балалар бик теләп йөриләр, элекеге әби-бабаларының ашаган ризыклары белән танышалар. Шулай ук инде без менә бу атнада безнең балалар бакчасында татар теле атналыгы менә кичә генә башланып китә ул безнең. Балалар белән төрле квест уеннары уйныйбыз, спектакльләр төшерәбез, һәм инде ул спектакльләрне без
онлайн форматында bütün төркемнәргә дә тәкъдим итәбез. Һәм инде балалар үзләрен кинотеатрга килгән кебек итеп хис итәләр, чөнки бүлмәгә кергәндә без аларга төрле билетлар сатабыз. Ул билетларны балалар алдан инде үзләре ясыйлар, хыялланып, һәм инде ошаган билетны үзләре сатып алалар. Сатып алу инде безнең акчалата түгел, мәсәлән, 10-га кадәр сана. Билет ничә сум тора? 10 сум мәсәлән, 10-га кадәр сана яки 8-га кадәр инде. Шайтып инде балаларның санау сәләтләрендәген үстерәбез. Гомумән әйткәндә, безнең балалар татар телен бик яраталар, үз итәләр. Дуслар күп булсын, тәгәр күп булсын. Матур бала, балаша булсын. Бу үстәл уеннары аларның географиясы бик киң, шуннан да монда инде Америка, Канада, Европа илләре, Азия илләренең уеннары бар. Һәм инде иң мөһиме бу уеннар алар инде абруйлы Mensa Select бүләгенә лаеклар. Күбесе бу уеннарның. Нәрсә дигән сүз бу? Сез инде барыгыз да кино дигәндә Оскар бүләген беләсездер. Менә шуның кебек өстәл уеннары сәнәгатендә шундый ук бик абруйлы халыкара премиясе бар. Һәм инде менә шул безнең уеннарыбыз, алар шул премиягә төрле елларда лаек булып чыктылар. Һәм инде безнең системага без бу уеннарны керттек. Әмма тагы да мөһим әйбере безнең система өчен нинди булып чыкты? Бу уеннар безнең балаларның психик процессларын үсешенә тәэмин итә. Нинди психика процесслары? Фикерләү, хәтер, игътибар, күз аллау, үзләштерү, тойгылар белән идарә итүне үстерәләр. Сөйләм телен үстерергә ярдәм иткән уеннар да бар. Карар итү тәҗрибәсен үстерәләр. Балаларның икәү һәм төркемдә эшли белүләрен үстерәләр. Стандарттан тыш иҗади фикерләүне һәм инде планлаштыру һәм вакытны нәтиҗәле куллануны үстерергә ярдәм итәләр. Бу чыннан да балаларның төрле якларын үстерер өчен менә дигән программа. Уйлап карасагыз, так да яхшырак, түгәрәк алма һәм инде менә шундый таякчылар. Кызык таякчылар күрәсез сез аны. Ничек дип уйлыйсыз? Нәрсә эшләргә кирәк? Бу алмаларны алып менә шунда кертергә. Әйе, бик дөрес. Бу алма, әмма әлбәттә кул белән түгел. Бу инде бик гади. Әйе, ике як, әйе, бик дөрес. Менә шулай. Мин кояшка елмаям, кояш миңа мин җилләргә кул булыйм, дәшәм уйнарга. Үз өемдә үз көем, үз җырым минем. Әйдә җырла кушылып, син дустым минем. Дуслар күп булсын, тәгәр күп булсын. Матур бала, балаша булсын. Гөлләр чәчәк аталар, яр биреп җиргә авыр булган эшләрдә җиңел ул бергә. Дуслар булса янәшә, яшәмә рәхәт. Әни туганнар, сезгә мең рәхмәт. Безне бүген балалар бакчасы һәм мәктәбен алып килделәр. Мин искитмәле итеп карап торам, чөнки бу нәрсәгә минем исем китә. Бездә авыл районнарында мондай әйберләр юк бит әле. Бу бит әле бары тик шәһәрләрдә генә. Әмма ләкин әмәтне эзмибез. Бездә дә булыр, Алла бирсә, әкренлек белән. Һәм менә монда заман баласын тәрбиялиләр икән. Монда заман баласын тәрбиялиләр икән, аларны сөйләшергә, туган телләрендә, чит телләрдә сөйләшергә өйрәтәләр. Бу заман таләбе, бусы да кирәк, бусына да каршы килмим мин. Дөрес, авыл районнарында да бу эшләр бара, әмма ләкин сездә ул шәһәрдә менә бу масштабта киңәйтелеп,
бала вакытыннан ук сеңдерелеп үсә. Искитмәле, сакланып, карап, тыңлап утырам. Әле безнең менә эшебез башланып кына китте. Көн дәвамында тагын нәрсәләр күрербез, ансы Худайга билгеле. Менә ул бит авылларда юк дип әйтәбез, ләкин мондагы тәҗрибәне кулланырга була бит инде, әйме? Була, сүздә юк. Менә алар безгә әле беренче иттереп уеннарны күрсәттеләр. Без аларны карадык, мин фотога алдым. Үзе безнең районга кайткач, мин аны район мәгарифе каршындагы мәктәпкәче яшьтәге бүлеккә кереп, алар белән сөйләшеп, аларга күрсәтеп, аңлатып бирәчәкмен аны, Алла бирсә. Иң ошаганы шул, менә шундый менә балаларның үз теленне онытмагандай. Бездә төрле мәктәп бар, татарча укытабыз. Менә минем әлемендә оныкларым менә Казанга кайталар инде, Себердә әзрәк эшләделәр дә. Хәзер менә монда кызгандым. Алла бирсә, менә монда үзебезнең внукларым минем Султанчы белән Розочканы монда йөртәбез, Алла бирсә. Миңа барсыда шадым, менә шушы уеннар кызыксынып карап утырам. Безнең балалар бакчасы яңрак кына ачылды. Шуңа күрә менә әле хәки оркудны алып китәсем килә. Әгәр кинем мөмкинчелек булса, эшләр бездә белем Аллаһ теләсә. Минем үзем эшләмим пенсияда, әмма ләкин мин балалар янына йөримен. Безнең балалар бакчасында дини белемнәр бирергә тырышабыз, төрле уеннар өйрәтергә тырышабыз, үзебезнең татар телен үстереп, ғөрф-гадәтләрне саклап калырга тырышабыз инде. Балалар бакчасында безгә бик ошады. Иң беренче килеп кергәч тә менә бу залдагы, стенадагы, бүлмәдәге күренешләргә, рәсемнәргә игътибар иттек. Оннары уеннары бик ошады, башваткычлары, хәтта үземә дә чыгып, шушы балалар уенын уйнарга туры килде. Бик балаларга шул хәтлек теге зиһен ягыннан да, оң ягыннан да, фикерләү ягыннан да нинди мотор тәҗрибәле дип әйтәсем килә уеннар оештырылган. Менә бу уеннарны инде кайтып хәзер үзебезгә, балаларга өйрәтергә безгә. Авыл группаларына шушы уеннарны яздырып җибәрәсем килә. Һәм районыбыздагы авылларга кайтып, татар авылларына шушы уеннарны өйрәтергә. Дуслар